Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi tapşıların qorisi жаңалықлар шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Республикада мөһим сәяси кампанияның хәл иткеч этабы башланды. 11-12 һәм 13 сентябрьдә Татарстанда бер юлы 4 сайлау кампаниясе уза. Республика президенты айрым округлар буенча Россия Федерациясе Дәүләт Думасына, Республика Дәүләт Советына өстәмә сайлаулар һәм муниципаль берәмлекләрнең вәкаләтле органнарына депутатлар сайлана. Теманың дәвамы Әлфинур Ногманова репортажында. Районда барлыгы 16 меңгә якын сайлаучы теркәлгән. Бу сайлауларда җирлегебездә 30 сайлау участогы эшли. Аларның 5-се район үзәгендә урнашкан. Сайлау участоклары иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Алдан хәбәр ителгәнчә, гражданнарга 11-12 сентябрь көннәрендә алдан тавыш бирү мөмкинлеге дә тудырылды. 11 сентябрь көнне башланып киткән алдан тавыш бирүдә райондашларыбыз активлык күрсәтә. Мөслимдәге 1936 санлы банк сайлау участогында барлыгы 1216 сайлаучы теркәлгән. Участокта сайлаучыларның активлыгы күзгә ташлана. Беренче 3 сәгатьтә 150дән артык сайлаучы тавыш бирергә өлгергән. Халык бик актив килә. Яшьләр дә, пенсионерлар да менә иртән иртүк бүген уже 8 тулганчы безне көтеп торалар иде. Без аңа бик сөендек. Һәм инде менә 3 сәгать эчендә 150дән артык кеше килеп сайлап китте. Аларның инде бүген җомга көнне килүләрнең дә сәбәпләре инде күбесенең инде авылга кайтып китәбез диләр һәм киткәнче инде сайлап үзләренең гражданлык бурычларын үтәп китәбез диләр. Оешмадан бик күп киләләр кешеләр. Участокларда саклану чаралары да күрелгән. Социаль дистанция саклана, килүчеләрнең тән температурасы үлчәнә, битлек, айрым ручка тәкъдим ителә. Алдан тавыш бирүчеләр арасында коронавирус авыруыннан саклануны сәбәп итүчеләр дә бар. Беренчедән җомга көн бүген. Икенчедән минем кулым җиңел. Өченчедән мин коронавирустан куркам. Һәр вакыт сайлауларда актив катнашам. Быел да менә сайлауларга килдем. Шир булу сәбәпле бик күп кеше җыелмасын өчен алданрак килергә булдым инде бүген сайларга. Үзебезнең илебезне, Татарстаныбызны яратканга күрә сайларга килдем. Мөслимдәге 1987 санлы октябрь сайлау участогында барлыгы 1196 сайлаучы теркәлгән. Комиссия членнары әйтүенчә, биредә дә сайлаучылар участокка актив килә. Алдан тавыш бирүгә безнең участок бик нык әзерләнде. Һәм иң яшь сайлаучыга, иң өлкән сайлаучыга, туган көннәре булган сайлаучыларга безнең махсус бүләгебез каралган. Әлеге бүләкләрне без 13 сентябрь көнне сайлау участогында тапшырырга планлаштырабыз. Халыкка уңайлык тудыру максатында күп фатирлы йортлар ишек алларында күчмә сайлау пунктлары эшләячәк. Участокка килә алмаучылар һәм өлкән яшьтәге гражданнар комиссия членнарын өйләргә чакырта ала. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Müslim телевидениесе. 10 сентябрь көнне республикада бер юлы 5 спорт объекты файдалануга тапшырылды. Аларның ачу тантанасы видеоконференция режимында башланып китте. Республика президенты Рустам Миннеханов, Россия Федерациясы спорт министры Олег Матицын һәм Россия футбол союзы президенты Александр Дюков Казандагы Искәндәр ябык футбол регби манежыннан Нурлат, Буа һәм Müslim районнарында спорт кылмаларын ачу тантанасына җыелучыларны сәламләде. Район башлыгы Рамил Муллин Müslimебездә совка баскан тамчы йөзү бассейнының файдалануга тапшыру өчен әзер булуын әйтеп, республика президентына рапорт бирде. Шундый олы бүләк өчен мөслимлеләр исеменнән рәхмәтен җиткерде. Хәерле көн, уважаемый Олег Васильевич, Рустем Нургалевич, Александр Валерьевич. Спортивный объект плавательный бассейн Тамчы в селе Муслимова площадью 1355 квадратных метров и мощностью 47 человек единовременного нахождения к запуску готов. Бик зур рәхмәт за такой подарок. Рәхмәт сезгә. Мөслимлеләрнең шатлыгын уртаклашырга Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альберт Хабибуллин да килгән иде. Елдан ел дип сөйлидек. Менә узган елны шундый үзгәреш булды Müslim районында. Киләсе елга шулай булыр дип. Монда хәзер ай сайын үзгәреш бара инде. Менә мин сезгә телим, шул темпны алгач, бу темп только алга барсын. Бер кашанда туктамасын. Шуннан да әле кашан гына, әле бер дистә генә ел элек уйга да килмәде менә шундый мотор объектлар. Азаты менә шул уку ел эчендә ничек Müslim үзгәрде. Бүген нинди Европа иленнәнме, любой шәһәреннән килгән кешегә күрсәтерлек бу объектларны гына түгел, бу тырыш халыкны.
Район башлыгы спорт мәктәбенә Татарстан Республикасы спорт министрлыгының акчалата сертификатын тапшырды. Физик культура һәм спортны үстерүгә булышлык күрсәткәннәре өчен бер төркем райондашыбыз спорт министрлыгының рәхмәт хатына лаек булды. Бассейнның төп подрядчысы Казандагы Fortex җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры һәм прорабы район башлыгының рәхмәт хатына лаек булды. Соңгы елларда Мөслим районында спорт белән шөгыльләнер өчен күп мөмкинлекләр ачылды. Күп спорт объектлары ачыла. Һәм инде без спорт белән шөгыльләнергә нык яратабыз. Анапа шәһәренә дә барып кайттык. Татарстандан яклап беренче унлыкка кердек. Без моның белән бик нык горурланабыз. Мин бик шат үзебезнең районыбызда шундый зур олы бассейн ачылуына. Киләчәктә дә бассейн спортларында уңышлар күбрәк булыр дип уйлыйбыз. Һәм бик зур рәхмәт район җитәкчелегенә һәм республикабызга. Кояшлы ак ял зонасындагы заманча бу мәхәббәт объектка килтереп торган асфальт юл һәм җәяүлеләр өчен брусчаткадан эшләнгән юллар илтә. Машиналар өчен парковкалар эшләнгән, бина алдына брусчатка җәелгән. Территорияда яшелләндерү эшләре дә башланган. Яңа бассейнда бер юлы 47 кеше йөзү белән шөгыльләнә ала. Су спортының да яңадан да тагын үсеш алачагына без шикләнмибез. Бу тамчы йөзү бассейны киләчәктә дә безнең халкыбызны сәламәтләндерүгә хезмәт итәр дип мин икеләнмим. Җәмәгать мөслимебез матур, яшәешебез рәхәт, килик, бассейнда yüzик, сәламәтлегебезне ныгытыйк. Чөнки yüzү иң көчле спорт кешегә иң күп файда китерә торган спорт төрләренең берсе. Зурлар һәм балалар өчен аерым бассейннар стандартлар нигезендә эшләнгән. Аларда уңай микроклимат булдырылган, иң яхшы җиһазлар куелган. Душ һәм персонал өчен махсус бүлмәләр дә бар. Мы раньше плыли в маленьком бассейне, сейчас у нас новый бассейн. Да, здесь вода теплая, много пространства, нам здесь очень нравится. Да. Мы приглашаем сюда своих друзей, чтобы они тоже попробовали искупаться в этом бассейне. Biz yaş çağında indi bunday mümkünlikler yok idi. Hazır менә рәхәтләнеп мөслим халкының балалары шушы бассейнга олылар да килсә ярый торгандыр инде. Рәхәтләнеп йөрергә ясың, куанычын күрергә ясың кулайым. Менә мин карап торам балаларга, үземнең дә yüзәсем килә. Ике апаем да шушында yüзә. Мин алар белән бик горурланам. Мин үземдә yüзү белән шөгыльләнәм, миңа бик ошый. Мөслим өчен горурлык. Мин үземдә монда йөрергә дип телим. Алла бирсә. Шунысы сөендерә, Мөслимдә yüzү спорты данын еракка илтердәй егет кызлар үсә. Укучылар командасы мәктәп олимпиадаларында 5 ел рәттән диярлек призлы урыннар яулаган. Yüzү буенча шәхси беренчелектә республика чемпионы исемен алган 10дән артык спортчыбыз бар. Шик юк, яңа ачылган Тамчы бассейны зур җиңүләргә старт урыны булыр. Әлфинур Доңманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Рәсми хроника. Җомга көнне Мөслимгә эшлекле визит белән 6нчы чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Людмила Рыбакова килде. Ул район үзәгендәге берничә объектта булып, аларның эшчәнлеге белән танышты. Тулырак Ләйсән Сабирова. Эшлекле визит мәгариф һәм культура учреждениеләре эшчәнлеге белән танышуны максат итеп куя иде. Людмила Рыбакова иңелек җигү паркы һәм батырлар йортында булды. Алдагы объект Тукай исемендәге урта гомуми белем бирү мәктәбе. Биредә балаларны ашатуны оештыруга аерым игътибар бирелде. Первый вопрос, конечно, касается это организации бесплатного питания у учащихся начальных классов с 1 по 4 класс. Это мы смотрим работу вообще по республике в целом. Я посмотрела, в школе действительно очень хорошее питание, вкусное, цветовое, красивое, с запахом. То есть дети получают достойное питание, а те шероховатости, которые есть по республике, в целом они отрабатываются. Я думаю, хорошо будет уже где-то с 1 октября все войдет в систему. Самое главное, что оно организовано. Әйтергә кирәк, мәктәпкә күптән түгел ремонт ясалды. Класс, коридорлар өр-яңа. Шул исәптән мәктәпнең ашханәсе дә яңартылган. Узган ел ашханә 2гә бүленеп, хәзер малай һәм кызлар аерым ашый. Моннан соң Казан кунагы балалар сәнгать мәктәбендә дә булды. Биредә әлегә ремонт бара. Бу дәүләт программасы нигезендә эшләнә. Ремонт барышы графикка туры килә дип ышандырдылар сәнгать мәктәбендә. Школа ремонтируется вообще по республике. У нас 10 школ искусств подвергаются капитальному ремонту. Это в рамках послания президента Российской Федерации Федеральному собранию 15 января было дано поручение правительству привести в порядок школы искусств, музыкальные школы, художественные школы. И вот в республике у нас 10 школ, в том числе и Муслюмова, очень радует.
Работы будут проведены, то есть они идут, и кровля, и замена всех коммуникаций. И в таких условиях хороших дети будут получать дополнительное образование. Людмила Николаевна туган якны өйрәнү музейында булды. Биредә ул музей җитәкчесе һәм хезмәткәрләре белән фикер алышты. Музей эшчәнлеген уңай бәяләде һәм шул ук вакытта киңәш тәкъдимнәрен дә бирде. Очень понравился музей, посвященный Великой Отечественной войне, 75-летию Победы. Не во всех муниципальных районах есть отдельно стоящие музеи такие. Есть вопросы, которые невозможно работать без каких-либо вопросов. Это же двигатель, это же нужно дальше работать. И рекомендованы, даны некоторые рекомендации, которые работники с удовольствием принимают. Депутатларның мондый эшлекле визитлары тикшерү нияте белән түгел, объектлар белән танышу, хезмәткәрләр белән фикер алышу, кирәк булганда киңәш бирү һәм юридик яки матди ярдәм күрсәтү максаты белән оештырыла. Лейсан Сабирова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. 8 сентябрьдә Мөслимгә Татарстан Республикасы хезмәт мәшгульлек һәм социаль яклау министры орынбасары Адель Мөбаракшин килде. Ул район хакимияте бинасында гражданнарны кабул итте. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Татарстан Республикасы хезмәт мәшгульлек һәм социаль яклау министры орынбасары Адель Мөбаракшин үз өлкәсенә калган сорауларга җавап бирде. Аерым алганда сораулар сугыш чоры балаларына дәүләт ярдәме, тәҗрибәсе булмаган яшьләргә эш урыны булдыру, ветераннар оешмасына адреслы ярдәм күрсәтү һәм башка мәсьәләләргә кагыла иде. Кабул итүдән соң министр орынбасары социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре белән дә очрашып сөйләште. У нас здесь подведомственных учреждений представлено достаточно большое количество. У нас здесь есть Республиканский центр материальных выплат, у нас есть Центр занятости населения, у нас есть дом-интернат для престарелых инвалидов. И вот те управления социальной защиты города, те сложности, с которыми столкнулись наши, в том числе подведомственные учреждения в рамках темы с пандемией, они, собственно, легли на плечи в первую очередь наших социальных учреждений. Әлеге очрашудан соң Адель Рафык улы район картлар һәм инвалидлар йортында булды. Лейсан Сабирова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Авыл кешесенең эштән туктап торганы юк. Язгы карашлары төгәлләнергә өлгерми, көзге эшләр килеп җитә. Көннәрнең корытруыннан файдаланып, халык бәрәңге алырга ашыга. Бәрәңге уңышы ничек? Халык уңыштан канәгатьме? Сораштыруны Лейсан Сабирова үткәрде. Сентябрь гадәттәгечә бәрәңге сезоны, әмма бу ел бәрәңгене башка елларга караганда начаррак дип сөйлиләр. Бу чыннан да шулай микән? Бу сорауны райондашларыбызга бирдек. Бәрәңге утырттыгызмы бу ел? Утырттык. Бәрәңгене алдык, урнаштырдык, Аллага шөкер. Утырттык. Утырттык, Аллага шөкер. Утырттык. Әле алдыгызмы соң? Казадык, җыеп бетермәдек әле. Юк әле. Юк алмады әле, үстерәбез дә бәрәңгене. Юк әле, алып өлгермәдек. Ничек соң уңышы бәрәңгене? Средний жарлана торган түгел. Начар дип әйтеп булмый. Ширекләре юк. Исән мин ашарга язсын. Белмим, ничек кешеләрнеке, но безнеке һәр ел әйбәт бәрәңге. Ел начар бәрәңге. Бәрәңге быел дөресен түгел начар. Уңыш әйбәт. Зарланырлык түгел? Юк, зарланырлык түгел. Елына карап әйбәт дидек, Аллага шөкер. Мәсьәләнең икенче ягы да бар. Кичке якта район урамнарында йөреп булмый, сәбәбе төтен. Күп райондашларыбыз бәрәңге сабакларын яндыра. Төтен аркасында кичләрен бер нәрсә дә күренми, бу истән интегеп зарланучылар да күп. Ә бәрәңге сабагын гомумән яндырырга ярыймы соң? Коллегаларыбыз шушы мәсьәләгә ачыклык кертә. Район үзәген биләп алган төтөнгә игътибар итәсездер. Әле бер ара төтен кичләрен генә таралса, хәзер аның исен тәүлекнең теләсә кайсы вакытында сизәргә була. Бу кемдер өчен гадәти күренеш булса, кайберәүләр төтен исен авыр кичерә. Шундый матур ямьле җылы көннәрдә балалар вакытын урамда уйнап үткәрә. Алар сезнең бәрәңге сабагы яндыручыларның зыянлы төтенен иснәргә дучар. Балалар хакына булса да шушы эшегезне туктатыгыз инде дип яза берәү социаль челтәрдәге Муслим төркемендә. Кемнәрдер киресенчә бәрәңге сабагын яндыруны хупламаса да төтеннең бернинди зыянын да күрми. Зыяны бармы юкмы, анысы икенче мәсьәлә. Әмма йорт җир тирәсендә учак ягып, янгын чыгару куркынычы тудыручылар өчен кисәтү һәм административ штрафлар каралган. Шуңа карамастан, бу тәртипләрне бозган өчен безнең административ җаваплылык каралган. Монда инде беренче предупреждение булса, гади халыкка икенчедән 2000 штрафтан 3000-гә хәтлек, должностной кешеләргә инде 6000-нан 15000-гә, индивидуаль предпринимательләргә 25000-нан 50000-гә, юридик затларга 150 000-нан 200 000-гә хәтлек штраф каралган. Мондый штрафлардан түләмәү өчен һәр халыктан сорар идем, үзләре чүпләрен бакча атларында
нормативка, шушы метражга туры килмәгәннәрен бер почмакка композ иттереп, тигез иттереп, эшертмә иттереп, үзләренең бакчаларына кертүен сорый идем. Бәрәңге собагын яндырган очракта да учакның урыны аерым таләпләргә туры килергә тиеш. Ну, ярый дигән чакта 50 метрда, анда булырга тиеш тимер емкостлар. Evet, metaliski yoмкость, evet. 30 сантиметр тирәнлектә җирләр казылырга тиеш, evet. Кырында булырга тиеш су белән чиләкләр и карап җилсез көнне яндырырга тиеш. Аннары төтеннең сәламәтлеккә дә зыяны зур. Бу хакта табиблар да кисәтә. Загрязнение воздуха такого костра сильнее даже, чем от промышленных выбросов автомобильного транспорта. Наиболее уязвимы к такому воздействию дыма это дети, это люди пожилого возраста, также беременные женщины и люди, которые страдают от хронических заболеваний легких и сердечно-сосудистой системы. При сгорании сухой травы и листьев выделяется ядовитое вещество, бензопирен, который при воздействии на организм вызывает различные раковые заболевания. Кратковременное действие на человека ядовитых веществ может привести к изменениям кожи, к изменениям органов дыхания, к изменению функций печени. Также повреждается нервная система, иммунная система и репродуктивная функция. Шыннан да тын юлы авыруларынан интегүчләр әле төтенсез вакытта да иркенләп сулый алмый. Бөтен дөнья төтөнгә күмелгәч нишләргә? Икенче караганда ул бәрәңгене гомер буе утыртты һәм утыртырбыз да. Сабагын да һәр чак яндыра идек. Бу бит елга бер генә була һәм күп дигәндә бәрәңге алу сезоны 2 адына барадыр. Ләкин ул сабакны иңелек кипкәнен көтәргә кирәк. Бу очракта ул күпләп төтен чыгармыйча тиз арада дөрләп янып бетәчәк. Аннары бу эшне караңгы төнгә калдырсагыз әйбәтрәктер. Бу вакытта урамда кеше йөрми диярлек. Лейсан Сабирова, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе. Район мөхтәсибәте бу җәйдә җирлегебездәге гыйбадәтханәләр арасында нурлы мәчет конкурсы игълан иткән иде. Август аенда махсус комиссия райондагы мәчетләрне һәм ширкәүләрне карады. Бер уңайдан мәңгелек йортларыбызның торышына да бәя бирелде. Күптән түгел генә авыл имамнары белән үткән җыелышта әлеге конкурска йомгак ясалды. Теманы Альфинур Ногманова дәвам итә. Нурлы мәчет конкурсы барышында беренче чиратта Аллах йортларының төзеклегенә игътибар ителде. Бу яктан бәя биргәндә мәчетләр каралган, территориялары чиста, агач куаклар, чәчәкләр утыртылган. Аларның күбесе җанлы тормыш белән яши. Дини бәйрәмнәр, конкурслар үткәрелә, гарәп графикасына, ислам нигезләренә өйрәтү буенча укулар оештырылган. Мәчетләребез соңгы вакытта бик күркәм, аларның эше дә тышы да инде һәр вакыт караулы булып торалар. Киләчәктә дә инде бу мәчет эшчәнлеге һәр вакыт күз алдында булыр дип әйтәм инде. Монда җирлек башлыклары белән имамнарның бергә эшләүе күренеп тора. Халыкка рухи тәрбия бирүдә җирлек башлыклары, дин әһелләре һәм авыл җәмәгатьчелеге кулга-кул тотынып эшләгәндә генә уртак максатка ирешеп була. Өрәшбаш, Баланлы, Тойгылды, Иске Карамалы, Әмәкәй, Мәлләтамак мәхәлләләрендә имам белән җирлек башлыгының бердәм эшләве күренә. Өрәшбаш мәчетендә халыкка дини белем һәм тәрбия бирү 2004 елда ук башланган. Җәйге айларда дини лагерьларда оештырыла. Октябрьдән башлана безнең укуларыбыз, безнең мәчетләребезнең ишекләре һәр көнне ачык. Мәктәп балалары да килеп уку, тәрбия, әхлак дәресләрен ала мәчетебездә, олыларда укулар алып барабыз. Нурлы мәчет конкурсы нигезләмәсе буенча Аллах йортларының тарихын өйрәнеп, аларда хезмәт иткән дин әһелләрен барлау, мәчетнең еллык эшчәнлеген чагылдырып, презентация эшләү бурычы куелган иде. Әлеге шартны 7 мәхәллә генә үтәгән булып чыкты. Бәйгедә урыннар да нәкъ менә алар арасында билгеләнде. Үрәшбаш авылы мәчете иң югары бәягә, Гран-прига лаек булды. Беренче урында Тойгылды авылының Яшел мәчете, икенчедә Баланлы авылының Корбангали, өченче урында Әмәкәй авылының Рәмзи мәчете. Аларга акчалата премияларда бирелде. Халыкка рухи әхлакый тәрбия бирүдә без Корбангали мәчетебез белән кулга-кул тотынышып эшлибез. Дини чараларыбызны да, авыл җирлегендә булган башка чараларны да менә шушы мәхәллә белән берлектә үткәрү, халыкны мәчетләргә, әдәпкә, әхлакка тарту үз нәтиҗәсен бирә. Әгәр дә бердәм булсалар, безнең мәчетләребездә күркәм була, җирле халыкка да күркәмлек һәм мәчетләрне
эшләтү, анда йөрүчеләрнең санын арттыру, шушы ике имам белән авыл җирлеге башлыкларының бергә эшләүенең нәтиҗәсе булып тора. Конкурс барышында проблемалар да ачыкланды. Кайбер мәчетләргә ремонт кирәк, кадрлар мәсьәләсе дә хәл итүне сорый. Яшьме ул, картмы? Имамнар һәм абыстайлар үзләренә дәвамчылар әзерләргә бурычлы. Гыйлемле яшьләрне имамнарга ярдәмче итеп алу, дини йолаларны башкарырга өйрәтү бурычы йөкләнде. Әлфинур Доңманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Уку елы башлану белән балалар иминлеге мәсьәләсе актуальләшә. Мәктәпкә баручы яки кайтучы балалар машиналар агымы алдында аптырап кала. Кагыйдәләрне бозмыйча һәм исән-имин юлны ничек чыгарга? Ярыйлы шоферлар юл бирәбез. Вазгыятның җитдилеген аңлап, бу көннәрдә мәгариф учреждениеларында юл иминлегенә багышланган дәресләр, чаралар үткәрелә. Районда балаларның юлларда иминлеген тәэмин итү буенча игътибар балалар профилактик чарасы бара. Ул 6 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. ЮХИДИ тарафыннан профилактик рейдлар үткәрү бу юнәлештә эшләүнең бер төре булып тора. Махсус балалар креслосы безнең гадәти хәлгә әйләнеп бара инде. Бу элек юк иде. Хәзер бөтен машина йөртүчеләрдә бар дисәк тә була. Ел башыннан безнең махсус кресло булмаган 38 кеше водительгә беркетмә төзелде. Аларга 3000-5000 тикле штраф каралган. Минем бер балам бар, һәр вакытта да креслога утыртып йөрибез. Балаларны сакларга кирәк. Һәрбер ата-ана балаларны шулай креслога утыртып йөрсен. Һәр ата-ана үзенең баласын, сабыен кайгыртырга тиеш. Кресло ул куркынычсызлык кагыйдәсе. Ул һәр вакыт машинада булырга тиеш. 31 августта Мөслимнең Пушкин урамында Кояшкай балалар бакчасы янында бала төп пассажир исеме астында акция үткәрелде. Бәхетсезлек очраклары гадәттә тиешле кагыйдәләрне үтәмәүдән килеп чыга. 12 яшькәчә булган балаларны җиңел автомобильнең алгы утыргычында, 7 яшькәчә баланы арткы утыргычта йөртү гәүдә урлыгына һәм буена туры килгән балалар өчен махсус саклану җайланмаларын кулланып башкарылганда гына рөхсәт ителә. 12 яшькә кадәрге бала автомобильнең арттагы утыргычына да махсус җайланма белән утырырга тиеш. Хәзер инде барлык әтиәниләрдә диярлек креслолар булдырдылар. Үзләренең балаларының иминлеген тәэмин итәләр дип әйтер идем мин. Икенче пар игезәкләребезне алып килеп бирәбез ул чакмага авылыннан, әйме? Балаларыбыз һәр вакыт креслода йөриләр. Аларның сәламәтлеге безнең өчен бик кадерле. Балалар бакчасыннан дукларымны алырга килдем. Балаларны алырга килгәндә миңа бүләк туры килде. Балаларын бакчага транспорт чарасына утыртып алып килүче әтиәниләр белән балаларны машинада йөрткәндә махсус креслолар һәм куркынычсызлык каешларын куллану турында әңгәмәләр үткәрелде. Пассажир балаларга уку кирәк-яраклары салынган яктырткыч капчыклар да таратылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Эшне башкару белән генә түгел, аны күрсәтә белергә дә кирәк. Арабызда күп мәсәләтле кешеләр, кул осталары бар, ләкин күп очракта без алар турында белми дә калабыз. Карамалы якларында да осталар күп. Күптән түгел анда үзенчәлекле бәйгедә үткән, иске Карамалыда узган чарадан коллегаларыбыз әзерләгән материал. Озакка сузылган үзизоляция вакытында иске Карамалы китапханәсе мөдире Гөлназ Шәмсигә кызыклы идея килә һәм ул авыл кул осталары, иҗат кешеләре арасында бәйге үткәрергә була. Бәйге иске Карамалының 285 һәм яңа Карамалының 95 еллыгына багышлана. Узган атна шимбә көнне иске Карамалы авыл мәдәният йортында бәйгегә нәтиҗәләр ясалды. 5 ай дәвамында без интернеттан үзебез күңелне күтәреп, төрле бәйгеләр үткәреп, шулар белән яшәдек, үзебезнең ихатабыздан ары чыга алмадык. Бүген кешеләребез 30-40тан артмаса да, біз бүген бунсына да бик шат, чөнки өмет бар. Өмет бар, клубларыбыз эшләп китәр, матур итеп, залларыбыз тулыр, концертлар куелыр, үзебез сәхнәләргә менәрбез һәм былтыр нинди гади тормыш белән яшәгәнбез, шул тормышка кирип китәрбез. Конкурсның шартлары булайрак, анда 14 яшьтән алып 70 яшькә кадәр теләгән һәркем катнаша ала. Кемдер авылга багышлап шигырь яза, кемдер рәсем ясый, кемдер тамашачылар хөкеменә кул эшләрен куя. Бу бәйге ВКонтакте социаль челтәрендә игълан ителә һәм анда иске Карамалы, яңа Карамалы осталары көч сынаша. Тавыш бирү, лайклар, ягъни миңа ошый билгесе ярдәмендә үткәрелә. Нәтиҗәдә бәя бирүгә авыл халкы гына түгел, конкурсантларның дуслары, туган тумачалары, чит төбәктә яшәүче танышлары кушыла һәм бәйге зур масштаблар ала. Шулай итеп, Фамиранан искиткеч матур чәчәкләр һәм кул эшләнмәләре ясаучы
Алсу Галимҗанова 2651 үк тавыш җыеп җиңүче булып табылды. Авыл җирлеге өчен бу бик күп. Барлыгы исә бүләкләр 18 номинациядә тапшырылды. Катнашучылар арасында төрле буын вәкилләре, өлкән апаларда, яшүсмерләр дә бар иде. Мәсәлән, мәктәп укучысы Алина Шакирҗанова бәйгедә Африка стилендәге рәсемнәре белән катнашкан. Бу безнең җирлек өчен яңалык. Иң яшь кул остасы Зилия Ябарова үз куллары белән чын татар калфаклары ясаган. Мин калфак ясауны әнием белән башкардым. Безгә инде аны мәктәптән кушканнар иде. Без әнием белән уйлап, шулай итеп калфак ясарга уйладык. Калфакны инде элек-электән үк хатын-кызларның баш киеме булып шутлана. Аны бай хатын-кызларына алтын җипләрдән, инҗе, мәрҗән, көмеш ташлардан ясыйлар. Урта катлам хатын-кызларында ул көмеш җипләр белән, шулай ук ташлар белән бизәлгән була. Түбән хатын-кызларында ул гади җипләр белән чигелгән була. Гомумән, бәйгедә катнашучыларның һәммәсе оста, һәммәсе игътибарга лаек. Бу хакта район иҗтимагый совет җитәкчесе Рушад Султанов та мәгънәле сүзләр әйтте. Birinci şiratda biz özümüzün, halkımızın grup гадәтләрен, йолаларын, һөнәрләрен bunga тапшырырга бурычлы кешеләр. Чөнки менә бездән килә торган яшь bunga biz һичшиксез моны биргә тиеш. Шушы һөнәрләр бирелгәндә генә уңган егетләр, уңган булган кызлар тәрбияләнгән. Уңган булган балалар тәрбияләнгәндә аларның гаиләләре дә ныклы булган. Чөнки уңганнан бар да була диләр. Бәйгедә катнашучылар кул эшләрен авыл китапханәсенә бүләк итеп калдырды. Биредә кул эшләре күргәзмәсе һәм чәй өстәле дә оештырылган иде. Ләйсән Сабирова, Айрат Фазылов, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Умбреннән 13 сентябрьгә кадәр Татарстан Республикасы президентын сайлаулар уздырыла. Бу чорда 65 территориаль сайлау комиссиясе һәм 2806 участок сайлау комиссиясе эшләячәк. Шул исәптән сайлаучылар вакытлы чабылган урыннарда оештырылганнары да. Мәсәлән, хастахана, шифахана, аэропортларда. Мобиль сайлаучы технологиясын кулланып, теркәлгән яки яшәгән урындагы участокта да тавыш бирергә була. Моның өчен күп функцияле үзәк, дәүләт хезмәтләре порталы, территориаль яисә участок сайлау комиссиясе аша алдан гариза биреп куегыз. Тавыш бирү көннәрендә сезгә паспортыгызны алып, сайлау участогына килергә, бюллетень алырга, аны тутырырга һәм урыныга салырга гына кирәк. Безнең президент, безнең сайлау. В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека. Главное – стать на правильный и безопасный путь.